Исәнмесез, кадерле дуслар. Приветствуем вас, дорогие друзья. Мин Рамил. А я Нафиса. Без икебез дә Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбле артистлары. Мы артисты государственного ансамбля «Песни и танцы Республики Татарстан». В нашем коллективе работает более 100 человек. А вы хотите узнать их поближе? Тогда смотрите нашу рубрику «Творческая среда». «Ижади Чәршәмбе». Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, иҗади шәршәмбе тапшыруының чираттагы чыгарылышын башлыйбыз. Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбле бик күп гастрольләр белән йөри. Менә шул гастрольләрнең берсендә без хәзер бер артистыбыз белән әңгәмә корып алырга булдык. Хөрмәтле тамашачылар, бүгенге тапшырубызның герое Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбленең хор төркеме җырчысы Гөлназ Яхшыгулова. Гөлназ, хәерле көн. Менә күреп торам, концертка бик каты әзерлек бара. Менә хөрмәтле тамашачылар, карагыз, концерт башланыр алдыннан безнең җырчы кызларыбыз менә шулай үзләрен матур иттереп бизәндерәләр. Менә шушындый чәчләр үрәләр, үз чәчләрен үрәләр. Гөлназ, менә әйдәле, син үзең эшлә, үзең минем сорауларыма җавап бирсең. Әйдә, менә ансамбльгә ничек килеп эләктең? Һәм гомумән ансамбльгә кадәр синең тормышың ничегрәк булды, кайда тудың, кайда үстең дигәндәй, синең белән якыннанрак танышыйк әле. Рәхмәт. Менә мин үзем Башкортстанда туып үстем. Башкортстанның Бакалы районы Куштирәк дигән авылда туган мин. Аннан соң 2008 елда без әти-әниләр белән бергә күчендек Ознакай, Татарстанга, Ознакай шәһәренә. Әлегә кадәр әти-әним шунда яши, үзем Казанда инде. 2008 елда мин шул 9 классны беткәчтен Лениногорск музыка педагогик коллеҗына кердем. Һәм анда 4 ел буена укыдым. 2012 елда бетергәч Казан шәһәренә килергә булдым. Башта бик узак уйладым, бәлки заочно укыйм микән әле дип инде эшләп үзем укып нитим дигәнем. Аннан әни юк, очно укыйсың гына диде дә, шул көйне мин Казанда калдым инде очно укырга. Аннан соң 16 елда мин монда Казанда Казан дәүләт мәдәният институтында укыдым. 2016 елда тәмамлагач государственный ансамбль, дәүләт ансамбль турында беләм бит инде моңанча. Минем белән бергә укыган егетләр дә монда уже эшлиләр иде инде, танышларым. Килергә булдым, үземне сынап карыйм дип инде. Һәм прослушивание үткәч, менә, кстати, Диләрәне чакыртып миңа, менә ничек җырларга кирәк, шулай итеп җырларга өйрән дип миңа пример итеп күрсәткәннәр. Диләрәдән шатырлар, җырлап күрсәткәннәр, минем күзләр мондай җырны күрү иштем, әйтәм, яра, өйрәнербез дип тордым инде, нәрсә эшлим. Сиңа инде стимул булган инде. Мин күзләр шар. Андый җырлаучыны күргән бар инде җырчы дип мин әле. Мин үзем академический направлениедә укыдым. Нидә инде Казан дәүләт институтында. Һәм шул килдем, прослушиваться иттем дә инде. Бездә как раз бер урын бар альтларга. Альтларны урынына сине утыртабыз диделәр дә, мин әйтәм, ярар. Альт булсам, альт булам инде дидем. Шуннан эшләп киттем инде, бүгенге көнгә хәтле эшлим, Аллага шөкер. Бик яхшы. Димәк, менә инде синең шушы иҗади юлың кичкенәдән башланган дияргә була инде. Кичкенәдән садиктан бирле инде шул бәләкәйдән үк җырлап бирдек инде. Авылда инде андый кружоклар, ниләр юк бит инде. Шул үзебез белгән укытучылар то районга слетларга, ниләргә алып барып, теге андый нием булмады инде, музыкальный образование булмады инде. Шул ишетеп белгән ни белән генә өйрәнгән. Шул гаиләдә алай
Җырларга яраталар, но профессиональный җырлаучыларым тоже юк. Мин генә киттем бу юл буенча. Димәк, сезнең гаиләгездә әле син беренче профессиональ җырчы дияргә була, шулай бит. Син инде 6 ел, 6 ел ансамбльдә, менә бу инде әздә түгел, күптә түгел дигәндәй, менә шушы 6 ел эчендә ансамбль сине нәрсәгә булса да өйрәттеме? Менә синең тормышыңда кирәк булырдай сыйфатлар тәрбияләдеме? Менә нәрсә бирә гомумән ансамбль менә яшь кызлар өчен? Яшь кызлар өчен бу бик зур опыт дип әйтим инде. Бу тормыш буенча да зур опыт. Кешеләр белән аралашуга да бик зур йогынты ясый инде. Үзеңне ачыграк тота башлыйсың барыбер да. Ничектер кеше белән сөйләшергә, кеше арасында кеше булып йөрергә дигәндәй өйрәнәсең инде. Ансамбльга рәхмәтле, күп опыт бирде, җыр буенча да, профессиональный вокальный данныйларында яхшыртылатырга. Күп үземә әле дә аның өстендә эшлибез инде. Но күп ни бирде, база бирде. Тормыш тәҗрибәсе шулай ук тупладың инде ансамбльдә. Менә ничек ансамбльдәге атмосфера дип әйтим инде. Менә хор төркемендә генә бит инде безнең күпме кеше эшлейме? Безнең 28 кеше эшли хор төркемендә. Менә 28 кеше, 28 төрле характер, 28 теге һәр кешенең үз көе дигәндәй. Менә бу бит инде ниндидер бер-берең белән аралашу өстендә дә ниндидер тәҗрибә туплап була бит инде коллективта, шулай бит. Һәм инде монда миңа калса ул әле ниндидер тормышта үзең өстендә яхшы сыйфатларны тудыруда, барлыкка китерүдә дә ансамбльнең йогынтысы зурдыр дип уйлыйм. Менә белгәнемчә инде хөрмәтле тамашачыларга да әйтеп китик инде, быел бит инде синең өчен бигрәк тә мөһим ел булды. Син инде әле бер ай элек кенә Гөлназ Мустафина булган булсаң, хәзер инде син Гөлназ Яхшыгулова. Димәк инде аңлагандыр хөрмәтле тамашачылар, Гөлназ инде үзенең сөекле яры белән гаилә кырып җибәрделәр. Котлыйбыз сезне шушы зур вакыйгагыз белән. Гаиләгез ныклы булсын, бер-берегезне яратып, хөрмәт итеп яшәгез. Менә хөрмәт итеп яшәү ул бигрәк тә сәнгать гаиләдә сәнгать кешеләр өчен бик тә мөһимдер. Шулай бит. Менә әйт әле, менә синең тормыш иптәшең синең шушы профессияңа каршы түгелме? Әлегә каршы түгел. Алга таба инде белмим, булай гастрольләргә ничек карар инде. Әлегә җибәрә гастрольләргә. Әлегә түзә, әлегә көтә. Аннан түзәлми башласа әйтер инде дип уйлыйм. Гаилә төрлечә була бит инде, гаилә бит инде. Әлегә түзә. Менә шундый ничек дип әйтим инде, сорау бирим инде. Әгәр дә ул сиңа әйтсә, менә булды җитте, җырлап йөрдең, инде тормышны кара дисә, ансамбльдән кит дисә, кайсы юлны сайлыйсың? Бик авыр сорау. Бик авыр сорау. Әгәр дә прям шундай ультиматумлы була икән, или мин, или ансамбль дисә, мин үз тормышымны, наверное, нитермен, гаиләне сайлармын. Әмма миңа калса алай булмас, андый сүз булмас, андый матур гына әйттереп, бер-берегезне аңлап яшәргә насыйп булсын. Ир баш хатын муен диләр бит. Шуңа күрә матур гына әйттереп бурып җибәрсәң, Алла бирсә тормышыгыз да гөрләп барыр, иҗатын да чәчәк атыр дип уйлыйм. Гөлназ, менә ансамбльдән тыш, син бит әле эстрада җырчыларыбыз белән дә эшләп алдың. Менә кемнәр белән хезмәттәшлек иттең? Шулар турында сөйләп кит әле. Институтта укыганда инде укудан тыш акча эшләргә кирәк. Шуңа творчество белән дә заниматься итәргә кирәк дигәндәй. Һәм бу инде бик зур тәҗрибә алды. Тәҗрибә үзем өчен башларга теләк барлыкка килде инде. Шуңа шул сәбәпле мин башта филармониядә эшләгән идем. Бәлки шуннан да мәхәббәтем уянып киткәндер күбрәк. Татар җырларына, татар җырчыларына гашык булып инде шул сферада эшлисем килеп китте. Һәм шул филармониядә эшләгәннән соң мине эшкә чакырдылар Җәвит абый. Зөлфия апа белән Шакировлар, Җәвит Зөлфия Шакировлар.
үзләренең группаларына бэк-вокалистка булып, алар һәм бер-ике җырда җырладым инде концерт барышында. Һәм алар белән шулай 2 ел эшләдем мин Җавит абыйлар белән. Аннан тыш мин Илсаф белән эшләдем, Илгәрәй, Венер Салимов, Лейсән Гимаева белән Булат Бәйрәмовның концертында тоже бэк-вокалистка булып эшләдем. Тагын Илназ Бахның концертында бэк-вокалистка булып. Монда инде кем белән эшләмәдем дигән сорау бирәс калган сиңа. Заказлар булганда эшләдем инде, чакырган кешегә бардым. Шуннан да син ансамбльгә кадәр инде бик зур шундый сәхнә тәҗрибәсе алгансың. Менә шулай ук ансамбльдән тыш, гомумән менә күңел халәтең буенча нәрсә белән шөгыльләнергә яратасың? Сиңа нәрсә якын күңелгә? Менә шул серләрен дә аччылы. Музыкадан, вокалдан кала. Мин шигырьләр язам. Үзем татарча күбрәк, урыс шигырьләрен бер-ике генә. Һәм тагын спорт белән шөгыльләнәм, волейбол. Узак кына мин менә әлегә туктатып тордым. Моңарчы волейбол белән узак кына шөгыльләндем инде профессионально тоже. Профессиональ дәрәҗәдәме? Мәктәптән үк башлап инде, аннан соң сборный команда нинеке, Көлиятның сборный командасында булдым. Аннан Казанга күчкәч, монда Казанда институт өчен выступать иттем инде. Аннан укып бетергәч инде, монда эшкә кергәч, үземә тагы бу һөнәрне инде дальше эшләр өчен Динамо ненә барып залында шунда заниматься итәм. Тоже җырчылар волейбол уйнарга килә, алар белән бер рәттән мин дә шунда уйнарга йөрдем инде. 3-4 шулай ел йөрдем дә, әлегә менә туктатып тордым. Үзем өчен пока шулай җай чыкмый дип әйтим инде. Гастрольләр күп, концертлар күп, шуңа барып чыкмый. Бәлки вакыт тагы килеп чыккач, Алла бирсә, тагын йөри башлармын. Бүтән яктан булгансың, афәрин. Син инде теге танылган кинодагы кебек красавица, спортсменка, активистка, комсомолка дип әйтеп була. Рәхмәт. Әти белән абый инде минем волейбол белән тоже шулай яшьтән үк шөгыльләнгәннәр. Ничектер аларга карап бәлки үрнәк алганмындыр дип уйлыйм. Димәк, сезнең гаиләгез спорт гаиләсендә. Спорт ягыннан кеше инде сездә. Яхшы спорт белән шөгыльләнгән кеше бит инде физик яктан да нык була, сәламәт була. Ул кешенең инде, димәк, син физик яктан да матур, күңел халәтең дә матур, бар яктан да булган, афәрин. Субханалла. Рәхмәт. Гөлназ, хәзер тамашачыларыбызны үзең язган шигырь белән таныштырып кит әле. Әлбәттә. Диварымда эленеп торган сәгать, алга бара, һич тә туктамый. Әйтерсең лә минем гомеремне ашыктыра, һаман кугалый. Тукта вакыт, ашыкмачы зинһар, безгә тормыш тик бер бирелгән. Үткән еллар, узган һәрбер мизгел, сәгать чылбырына үрелгән. Минутларны, секундларны туктат бераз сәгать кылларың. Рәхәт яшәп өлгерәсе килә, кыска булган тормыш юлларын. Тукта сәгать, туктап торчы бераз, ашыктырма минем язмышны. Бирче бераз, вакыт бирче миңа, төзәтергә барлык ялгышны. Гөлназ, менә музыкадан тыш, син бит әле күп кырлы талант иясе. Башка һөнәрләрең дә күп дип беләм. Менә шулар белән дә безнең тамашачылар белән дә бүлешсәң иде. Музыкадан, җырчылыктан кала тагын мин чәч тарашы һөнәрен үзләштергәнем. Ансамбльдә эшли башлагач инде параллельно үземә вакыт булганда, буш вакытны бушка үткәрмим дип, тагын чәч тарашы һөнәрен дә үзләштердем. Ансы беткәч инде тагын тик тормыйм дип, тагын алып баручы, радиода алып баручы Московский мәктәп ачылган имында, филиал Казанский инде. Һәм шул нигә мин прослушивание үттем дә, һәм укырга булдым, чакырдылар. Шулай итеп, чәч тарашы һөнәрен үзләштердем, тагын килеп чыга инде радиода алып баручы була алам. Һәм еще тагын ниде укыганда, Лениногорскида укыганда тагы бер школа гувернёров дип атала иде инде ул.
Менә байларның, шундай балаларын өйдә караучы өчен тоже оказывается корочка кирәк. Шуның өчен дә укыган инде мин. Педагогика өлкәсендә укыганда шундай курслар бар иде, школа гувернёров дип атала иде. 3-6 айлык иде инде ул. Шул һөнәрендә үзләштерергә булдым да инде ничектер шул үзеннән үзе җыелды инде бер артлы. Синең һөнәрләрең бик күп икән. Алла бирсә, син бу тормышта югалып кала торган кеше түгел инде алайса. Конечно, юк. Главный исәнлек булсын калганы. Шулай дөрес, исәнлек, саулык булсын. Гөлнас, сиңа иҗатыңда, гаиләңдә зур уңышлар телибез. Менә шулай гаилә тормышыңда ничек матур иттереп башланып киткән, тормыш юлыгыз шулай алга таба матур иттереп дәвам итсен иде. Иҗатыңда зур уңышлар сиңа, иҗатың гөрләп чәчәк атсын. Менә шулай ирең бер кайчанда сәхнәне ташла дип әйтмәсен. Шулай бер-берегезне хөрмәт итеп, коллективта дус булып, татлы булып, озак еллар эшләргә насыйп булсын иде сиңа. Дәрәҗәле исемнәрең булып торсын һәм алда тагын да бары тик уңышлар гына көтсен сине. Бик зур рәхмәт, Рамил. Рәхмәт үзеңә, Гөлнас, безнең тапшыруда катнашканың өчен. Без сезнең белән саубуллашабыз, хөрмәтле тамашачыларыбыз, исән имин булыгыз. Саулыгыз. Таңнар туып, кояш күтәрелгәч, сайрар тургай суза моңнарын. Шул таңнарда сине уятырдай, онытмашы җирдә мин барын. Килә калса сиңа бик зур бәхет, бәлки кайгы басса күңелеңне. Барысында уртаклашыр булган, онытма син минем барлыкны. Күңелең тулып киткән чакларында, янәшәңдә тойсаң бушлыкны. Онытма син күңел бушатырдай, җир йөзендә минем барлыкны. Кешеләргә ышанычың бетсә, күңелең тойса ачы нәфрәтне. Онытма бу нәфрәт дөньясында, сине сөйгән минем йөрәкне.